Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кымсагыты тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның фермер, крестьян хуҗалыклары һәм авыл хуҗалыгы кооперациясе ассоциациясе рәисе Камияр Байтимеров. Камияр абый, исәнмесез? Исәнмесез. Камияр абый, быел Татарстанда фермерлык хәрәкәтенең башлануына 30 ел булды. Бер караганда кыска гомердә кебек, икенче яктан авыл хуҗалыгы өчен шактый сыналу узган һәм әһәмияткә ия вакыт. Әйдәгез әле бераз менә шушы башлангыч чорына күз ташлап алыйк әле. Сез шәхсән үзегез фермерлык хәрәкәтенә ничек кирип киттегез һәм ул чыгырда, башлангычта фермерларга мөнәсәбәт нинди иде? Минем бабай да, әти дә шәхси авыл хуҗалык кешеләре, шуларга күрә җир тарткандыр инде. Беренчедән инде белем алырга кирәк иде. Техникумны бетердем, институтны бетердем, академияны бетерергә туры килде. Шуңа күрә башта уйлар күп иде. Уку ягына уңган яклар да бар иде. Шуңа күрә күп белгәч, күп эшләргә дә кирәк. Шуңа күрә 92 елны Нидә алдан әйтергә кирәк, совхозда эшләйдем, главный агроном булып. Закон чыкты. Анара кадәр инде укыгач белә идем, нинди хәлләр рынокка кирип китүләр ягы, ничек шәхси авыл хуҗалыклар, фермерлар ничек икенче илләрдә эшли. Шуңа күрә кичен уйлап яттым да, иртән торып шундый карарга килдегез? Килдем дә, семья белән уртак салып сөйләштек дә. И заявление яздым да, чыктым фермер. Ягъни бу бит инде башка чыгу кебек аерылып, хуҗалыктан аерылып чыгып, мөстәкыйль эшли башлау. Менә шул ул чорда бит инде 90нчы еллар башында бу нисбәттән фермерларга бит инде мөнәсәбәт төрлечә булды. Күбесе яратып бетермәде, авыл кешеләре дә кырынрак карадылар аларга, менә аерылып чыгыра тели, үзенә генә эшләргә тели. Район хакимиятендә дә бик хуплап бетермәүчеләр булгандыр. Сез менә андый карашларны сиздегезме? Сизү генә түгел, мен сиздем сиздем дә, и сизергә дә бирделәр. Шунларга күрә илгәрге законда, о крестьянском фермерском хозяйстве закон чыкты инде. Без закон кешеләре, законга подчиняться итеп эшләргә тотындык. Шуңа күрә закон чыкты, рөхсәт бар. Чыгып китәргә, но урындагы эшләүчеләр, урындагы чиновниклар ул эшкә икенче төрле карадылар. Мин теге нидәге кебек кинаның исеме бар, свой среди чужих, чужой среди своих. Шул рәткә калдым. Сез үз кешеләр арасында инде ят кешегә әйләндегез. Ят кешегә, менә төрле кеше бар. Кайсы үзеннән куеп ничектер бер төрле икенче төрлерәк чиновникларга карата әйткәндә, аннан соң миңа карап малайлар да, может, синең белән китәрбез фермер булып. Мин Бөгелмә районында практически беренче фермер идем. Шуңа күрә алар миңа карадылар, мин аларга карадым. Аннан соң ул закон әйттек тә, законда әйтелгән иде, общее собрание решает, ничек ебәргәме, юкмы. Шуңа күрә общее собрание җыелды. Алар биш куллап җибәрдеме сезне? Вот хәзер сөйлим. Теге поднятые цели нашего не бар романа. Вот нәк шундый кебек булды инде, арттагы рәттә утырганнар әйтәләр, аны ебәрмәскә кирәк, ул совхозга кирәк. Голосованиега куйгач, то бер кулларын күтәрәләр, то икенче кулларын күтәрәләр. Фермерлык хәрәкәтенең башлангыч чорында әйтик, нинди хаталар булды дип саныйсыз? Менә бүгенге күзлектән чыгып, инде тәҗрибә туплаганнан соң фермерлыкка кирип китүчеләр ягыннан һәм административ яктан нинди җитешсезлекләр күзгә чалынды? Чиновниклар инде кыек карадылар, шуңа күрә ул вакытта беренче фермерларга льготный кредитлар нитәләр иде, бирәләр иде 3% белән. Ну вот мен әйтем, нинди без рискка бардык, или вот мен рискка бардым.
Безнең валовый выручка совхозныкы 5029 гектар жер иде. Валовый выручкасы 837 мең иде. Валовый выручкасы. Мен кредит алдым 1,3 миллион. Тапкырга артыграк. Миндә бер әйбер дә юк. Миндә самодельный бар иде сварочный аппарат та, минем бер копейка дигән бер машина инде. Бармакны нигә куеп, башка куеп күрсәтәләр иде, кайсылары синде әзрәк ышкындың ахрысы ди, шундай не аласың үзеңә ди. Ну, аларга туры килде. Эшләргә кирәк. Шуңа күрә беренче нидән җирне әз бирделәр, 20 гектар. Ул 20 гектарда нәрсә үстерәсең? Ул кредитны ябырга или каядыр утырыргамы? Кредитны түләргә кирәк. Уйлаштык та инде братлар белән. Бик начар ягы бар иде совхозда. Нидән бигелмәдән ипи ташылар иде. Но нидән уйлый торган булганнардыр инде хлеб заводтан. Алар үзләре ашамаса да ул ипине малларга ашатырлар дип. Шуңа күрә безгә гел эшкинник ипи килә иде, икенник ипи килә иде. Шуңа күрә ничек кешеләр белән бергә бер ни белән уйларга. Шуңа күрә пекарня салырга тындык. Пекарня салдык. Зеленодольский районнан машиностроительный заводтан да бик зур бар иде. Алары ясарга тынганнар иде пекарня шкафы. Шуннан пекарня шкафы барып алып, берәр ярты елда пекарняны куйдык. Ипи пешергә тындык. Шуңа күрә. Ягъни бу теге булган шималны эшкәртеп, халыкка җиткереп, турыдан-туры инде реаль акчалар эшләү. Реаль акчалар да аннан соң мин тагын бер кабат әйтәм, без теге пустынеда тормыйбыз, без авылда торабыз. Авыл кешеләрнең ничек үз ягына яткырырга кирәк. Әйтергә кирәк, вот пекарняны салырга тындык. Мен инде шунда эшләгән кеше. Братлар пекарняны салганда сәнәкләр белән чыгалар иде. Хәтта. Шуңа күрә төрле хәл була иде. Пекарня салып, шулай эшләргә тынып, аннан соң аның расчеты да бар иде инде. Расчетсыз эшләргә гөнаһ булыр иде миңа. Шуңа күрә ул вакытта игеннең килограммы 260 тиен иде. Ипине пешереп, ипине сатып, минем 1 килограмм ипи төшәйде уже 860 тиенгә. Шуңа күрә доход бар иде. Сезгә иярүчеләр менә район җирлегендә күп булдымы менә бу фермерлык хәрәкәтенә кереп китүчеләр? Сезнең мисалны күргәннән соң. Вот минем мисалны күргәннән соң совхоздан гына 18 кеше фермер булды сразу. Шундук булды. Кайсы минем белән эшләргә итте. Беренче вот мин әле дә ул җигетне искә алам, ул вафат булды 2 ел, 3 ел элегендә. Кикот Виктор, ул минем белән куркмыйча китте фермерство итәргә. Шуңа күрә вот бергә эшләп, аннан соң районда да андый ни кузгалды. Мен инде ничектер беренче булгач бер төрле оратор идем дә, бер яктан теге яңалык приветствовать итә иде, икенче яктан теге астарак утыра торган кешеләр икенче төрле итә иде. Каршы чыгалар. Шуңа күрә сөйләп, собраниеларда выступать итеп, меня избирать иттеләр председатель ассоциации фермеров Бугульмә муниципаль районында. И шулай иттереп эшләр әкрен-әкрен кузгалып китте. Хәзер инде менә сез республика ассоциациясын җитәклисез 20 елдан артык. Әйтегез әле, менә җитәкче булып, узын гомерле җитәкче булып эшләр өчен нинди булырга кирәк? Һәм әлеге вазифа сезне әле ялыктырмадымы, арытмадымы? Юк, яраткан эш бер кабат арытмый.
Шуңа күрә кешегә башка фермерларның проблемаларын хәл итү кешегә ышанып, кеше сиңа ышанырга тиеш инде, тиеш дип без шулай әйтәбез дә, но кешенең ышанычлы кеше кирәк. Ышанычлы председатель кирәк. Күрәсең 20 елда ышанычлы булып, мине елда дип алдан 5 елга bir kabat съезд була иде переизбирательләргә. Мен уставка кертәм изменения, әйтәм 5 ел көтәргә күп, төрле кешенең төрле уе, шуңа күрә давай гызәл без 3 елга калдырабыз да 3 ел сайын переизбирательләргә. Но әйтергә кирәк, елда вот 3 елга bir kabat переизбирация иттем, бердә кара каршы килеп теге сүзеннән итеп чагыштырып ниткән булмады. Ну, кешеләр күрәләр бит ничек фермерлар эшли. Нинди ниләр әйтик күпер ясый чиновниклар белән фермерлар арасы, ничек аларны мен как председатель или как президент ничек мен аларны яклыйм. Ну, яклау ягы тоже якларга туры киләме, камера? Ешрак. 30 ел без әйтәбез, 30 ел үтте. Но 30 елның берәр 28 елы яклау ягы. Тәбрикләдек. Яклауга мохтаҗ. Яклауга мохтаҗ. Гомумән менә фермерларга карата 30 ел элек булган мөнәсәбәт һәм бүгенге мөнәсәбәт ул ни дәрәҗәдә аерыла хәзер? Шул ук административ яктан да, шул ук халык ягыннан да. Әйтик, фермерлар да инде зыян белән дә үстеләр инде. Әйтик, чиновниклар да шулай үстеләр. Яннан соң законнар да чыкты. Вот алдан алыйк 164-нче закон о развитии сельского хозяйства. Анда статьялар бар о том, что мен урысча әйтәм инде. Анда шахси авыл хуҗалыкларда, фермерларда и сельскохозяйственный кооперативларда алар признаваться итә как сельхозтоваропроизводитель. И аларга бөтен хөкүмәтнең поддержкасы аларга да килергә тиеш. Менә бүгенге көндә авылдагы кешегә үзенең пай җирләрен алып шәхси фермер булып китәр өчен җирен теркәү мәсьәләсе бүген ни дәрәҗәдә уңайлы һәм катлаулы? Алга китеш бармы бу юнәлештә? Бик катлаулы җир эше диек. Оформлениелары бик катлаулы, алу яклары бик катлаулы. Нәрсәсе катлауланың, камера? Но ведь закон бар. Закон бар, bir яктан закон бар, алар файдасына. Но закон вот ягъни кагазда бер төрле, тормышта совсем икенче төрле. Ни шахси авыл хуҗалыклар без нигә шундый нигә чыктык? Ассоциация фермеров, крестьянских подворья и кооперативов. Шундан тынайык. 2001 елны без уйлаштык та, анализ ясап, безнеке 86% җир арендовать ителгән фермерлар белән шахси авыл хуҗалыктан. 12% собственностька гына оформлять иткән, потому что собственность когда оформлять итмиләр иде җирләренә. Шәхси милеккә теркәмичә арендага бирә. Арендага. Бу бер яктан куркыныч түгелме? Юк, куркыныч юк, фермерга да куркыныч түгел, и шахси авыл хуҗалыкка да куркыныч түгел. Фермерлар шахси авыл хуҗалыкка түлиләр иде, арендный бәясен түлиләр иде. И шахси авыл хуҗалыклар бердә фермерларга бюджетсы итмәйде. Но ул вакытта әйтик алдарак, мен фермер булган вакытта анда өтелдә совхозлар да, колхозлар да бар иде. Аннан соң килә башладылар агрохолдинглар. Агрохолдинглар шандырып
халыкка, шәхси авыл хуҗалыкларга шандырып, нәрсә эшләделәр? Җирләрен алдылар. Пай җирләрен Алдылар. Алдылар дип мин әйтәлмим. Алар инде арендага алган. Арендага алдылар, Арендага алдылар да аларны 49 елга дип оформлять иттеләр ул җирләрне. Аннан соң кайсы агрохолдинг ул җирләрне салды банкага залог иттереп. Ягъни аларды берни эшләтә алмый пай хуҗасы 49 елга инде ул җиреннән файдалана алмый. Шунарга күрә без агрохолдинглар белән сөйләшеп, Министерство сельскохозяйства продовольствия белән сөйләшеп, ничектер шул җирләрне алып кире кайтару механизмы кирәк. Механизмысы да ул бар. Бар механизмысы. Но банкага салган җирләрне ничек алырга? Или ул агрохолдингның бурычын түләргә кирәк? Или икенче төрле нәрсә эшләргә кирәк? Ягъни бу барбер ниндер бер мәгънәсез тырышу булып чыга. Шунарга күрә без нитәбез, предложениелар кертәбез. Әйттек, нәрсәдер эшләргә кирәк. Нәрсә эшләргә кирәк? Но комплексно әйткәндә кирәк агроэкономический политиканы все-таки үзгәртергә кирәк. Без күрдек инде агрохолдингларын инде нигә авылларны җиткерде. Бер яктан яхшылыклары да булды, но икенче яктан җитешсезлекләр дә, минуслар бик күп. Җир генә түгел бит. Авылдагы халык китә башлады. Нигә авылдагы халык? Эш юк. Эш булса түләү яклары бик начар. Кеше авылда тора, ничек кассирга китәргә? Менә пай җирен фермерларга арендага бирү ул халык өчен файдалырак, отышлырак булып чыгамы? Агрохолдингка караганда 86% җир фермерларда шәхси авыл хуҗалыкныкы. Нигә соң 80, если җиңел булса иде, агрохолдинглар белән эшләргә халык аларга бирер иде. Монда ничек? Шул фермер шул авылдан ул халыкны алды алмый, берничек тә алды алмый. Ягъни пайчага аннан чыгу да уңайлыракмы фермердән? Уңайлырак, мен үземнән әйтәмен. Без каждый шәхси авыл хуҗалыкның җирен оформлять иттек, каждый белән инде участкада. Бүген әйтсә, миңа ул мишаланган, белеп тора кайда икәнен. Кайда икәнен белеп тора да. И любой вакытта ул җирен ала. Әйтик, но уборка биткәч ала, но аның җире обозначена әйтик картада. Яннан соң без алай гына нитмәдек. Авылда күп бер туганнарда, ике туганнарда торалар инде. Если нитсәләр, пожалуйста, туганнар бер нидән участкадан алалар җирне. Шуңа күрә кеше итеп белергә кирәк. Шуңа күрә агрохолдингтан алай алып булмый. Бездә шундай примерлар да бар иде. Әйтик, ике авыл. Бер авыл җиреннән, икенче авылдан җирне биргәннәр бар иде. Теге авылдан, бу авылдан җирен бирәләр иде, чтоб кеше чыга алмасын. И мен уйлыйм, если теге сослагательное наклонение булмаса да, без пример китерәләбез. Вот 90-нчы елны бөтен законны юлга куеп, требованияларны чиновникларга үзгәртеп хөкүмәт ягынан икенче төрле булыр иде. Халыкта авылда калыр иде. Фермерларда күбрәк булыр иде. Без фермерлар әйтәбез дә, вот официальный данныйлар бар. Без 53% валовой продукцияны җиткерәбез. Ну давай фермерларны битерик, шәхси авыл хуҗалыкларны битерик. Аннан соң теге 60-нчы елларга ма калабыз. Фермерлар өчен ул элек-электән иң зур проблемаларның берсе башлангыч капитал. Шулай бит инде авыл җирлегендә алар инде зур акчалар белән эшетмиләр. Кем әйтмешти, теләк бар, мөмкинлек чамалы,
мөмкинлекте кредитлар хисабына арттырып булыр иде. Шулай ук банклар авыл хуҗалыгына кредитны бик биргә ашкынып тормыйлар. Биргән очракта да процентлары югары була. Бертән-бер ел тагын милекне залогка салу. Бу очракта инде фермерның төп байлыгы инде ул җир. Менә җирне залогка биреп кредит алу механизмы бүгенге көндә ни дәрәҗәдә безнең инде нигә куелган, кагыйда итеп куелган ул? Эшлиме ул? Ну, ведь без ассоциация булып, мыштым гына банкларга башына еп тормыйбыз. Безнең Россиядә да безнең ассоциация аны җитәкчесе Плотников Владимир Николаевич, депутат Государственной Думы, заместитель председателя Аграрного комитета. Шуңа күрә без съезддан съездга ул проблемаларны күтәрәбез. И ул проблемалар беренче әйтик җитәкчеләргә кулагына җиткерәбез. Башларына салабыз, кулагларына җиткерәбез. Аннан соң икенче съездда тагын чакырабыз үзләрен, тагын киләләр, тагын тыңлыйлар. Но әйтик ассоциация ашада зур эшләр эшләнде. Шуңа күрә алдан кредитлар зур процентлар белән иде. Аннан соң субсидиялар килде, ул зур процентны әзәйтергә. Аннан соң инде принимать әйтик решение 5% кредит. Ул зурмы? Зур да түгел, әз дә түгел. Икенче илләрдә, икенче төрле 2% бар, 1%. Ну, без 5%-ка әйтик, әйттек. Если залог турында әйтсәк, мен әйттем инде, залог җир собственностьтамы? Опять собственностьта түгел. Җирне собственностьта җирне генә салырга була. Хотя ниләрне вот агрохолдинглар нигәдер арендованный җирләрне нигә салдылар? Потому что нигә договорга отмечать иткәннәр о том, что аны договорны шаксия хуҗалыгы язмады. Аны яздылар әйтик бик зур укыган адвокатлар, юристлар. Алар анда язганнар о том, что шаксия хуҗалыгы мөмкин бирә агрохолдингка ул җирләрне салырга. Рөхсәт бирә. Рөхсәт бирә. Шуңа күрә шулай килеп тә чыкты. Алай biz әйтәбез дә, но без илдә торабыз. Ил ягынан да безнең ниндидер ниләр тормозлар булырга тиеш иде. Ул агрохолдингларга да икенче авылда эшләгән әйтик инвесторларга да ул аны ничектер кисәргә кирәк. 30 ел үтте, без кисәлмибез. Без һаман әйтәбез инвестор. Инвестор ул килә дә китә. Ул авыл халкы өчен нитәме? Ул теге проблемаларны, авылдагы проблемаларны һаман муниципаль поселениегә сала, муниципаль районга сала. Муниципаль район инде әйтик шул Татарстанга, республикага нитә авырлык китерә. Ягъни монда теге эткә койрыкка кебек килеп чыга инде. Шулай килеп чыга. Шулай килеп чыга. Мин җирдән файдаланам. Монда калган социаль мәсьәләләр минеке түгел, муниципаль органныкы, муниципаль орган аларны тормышка ашыру өчен аның көче җитми, аның финанслары җитми. Финансы җитми. Закон базасы бар, финанслар юк. Шулай. 450 меңгә якын безнең шәхси ярдәмчел хуҗалыклар, 4 меңнән артык фермер хуҗалыклары республикада җитештерелә торган агросәнәгать тармагындагы тулаем продукцияның 53% аларга туры килә. Минем соравым шул иде, менә бу 53% ни дәрәҗәдә тагын киләчәккә зурак, тизрәк үсәчәк дип. Сез әйттегез инде, бу мондый шартлар белән 150 ел кирәк. Но без ел санын санасак, без елда үсәбез. Менә бу процент хәзер ул ел сайын үсеш тизрәккә барам, әллә инде ул бераз кимәдеме? 20-нче елны алсак, без сөт белән ит саны 27%-ка артты. 27. Республикада 5%-ка ничек? Ничек аны санарга? Эффективнымы? Эффективностьны без тоже саный алабыз. Без 18-20% государственной поддержканы нитәбез.
18-20%. 18-20% государственный бюджеттен алып, біз 53% алабыз. Қалған государственный поддержка китәбет икенче нелерге. Аларда 5%. 5%. Нишек монда үлчәгә койсак нишек? Шул кайсылары 53% ала торганны аларны бетергәмени? Или тегеләрне күтәрергә? Аларны күпме күтәрсәк тә алар күтәрелмиләр. Или алар таралалар, потому что аларның икенче уйлары аларга прибыль алырга да, и шуның белән или тайырга кая булса, или банкротствога чыгарырга. Ягъни сезнең әйтәсе килә, шын җир хуҗаларына әле игътибар җитеп бетми. Без әйтәбез икенче төрлерәк. Самый яхшы инвестор — это шахсия хуҗалыкларда и фермерлар. Нигә? Потому что без государственный аграр политикасын бер кулга алып барабыз. Демографический ситуацияны инвесторлар мы күтәрә? Алар һаман Москва өлкәсен күтәрәләр. Или әйтик, сельский территорияларны алар обживать итәләр. Ничексең? Шуңа күрә эшчеләр каян киләсең? Нигәдер нидән Казаннан да икенче гортлардан да килеп эшләүче кеше или обратно кайтучы кеше юк. Значит, аларны анда сакларга кирәк. Условиялар создавать кирәк. Но без әйтәбез, газ кергән, су кергән, юл кергән. Нигәсен кешеләр һаман китә? Значит, икенче причина бар. Икенче причина. Тотып торырга сәбәп юкмы? Сәбәп юк, эш юк. Заработная плата үзегез беләсез инде. 2 мәртәбә кимрәк, чем нигә карата, гуртта карата. Аннан соң тагын икенче ягы да бар. Пенсия яклары. Самая әз пенсия кем ала? Авыл халкы самая әз пенсия ала. Нинди пример белән соң анда торып эшләргә кирәк. Аннан соң балалар ягы да бар. Балаларны укытырга, үстерергә кирәк. Ладно, әйттек, ясадылар шулай машиналар белән йөртеп балаларны икенче школларда, икенче авылларда укыту ул яхшыдыр. Но если сез авылга барып тырсагыз, шунда авыл кешесе өчен ул ничек буласың? Уңаймы сезгә булыр иде, если балаңны ертән озатсаң икенче авылга, аннан соң үзең эштә, бала кайта, тагын балаңны күрәлмисең. Шуңа күрә монда ничектер ул ниләрне тизрәк хәл итеп бетерергә кирәк. Менә инде күптәннән бу расланган әйбер, бүгенге көндә авыл хуҗалыгында коры шимал гына җитештереп, әллә ни ялга китеп булмый. Шулай бит инде. Зур табышлар алып булмый. Хәзер бүген мәсәлән шул сөтчелек тармагында булсын, күбрәк фермерлар инде үзләренең продукциясын әзерләп кулланучыга кибет киштәләренә җиткерлек итеп эшләргә тырышалар. Шималны эшкәртү турында сүз бара. Менә бу нисбәттән, менә әйтеп киттегез, Россиядә беренчеләрдән булып безнең авыл хуҗалыгы җирләрендә, районнарда агросәнәгать парклары. Менә алар ни дәрәҗәдә фермерларга ярдәм итә алды бүгенге көндә? Алар ярдәм итә алды гына түгел, алар ярдәм итәләр. Итәләр, но әйтик, алдан үтнәйек. Без ассоциациядә безнең президиум бар, совет бар, без кварталга бер җыелып, бергә сөйләшәбез. Ничек теге булган проблемаларны решать итәбез, ничек алга китәргә кирәк. Шуңа күрә безнең фермерлар теге надан кешеләр түгел бит инде. Җирдәшләр дә, но алар 80% высшее и среднее специальное образование белән кешеләр. Шуңа күрә анда трактористлар гына түгел, хотя трактористлар да бик яхшы эшлиләр. Но без уйлаштык та ул система создавать итәргә кирәк. Без әйтәйдек, от поля до прилавка. Но от поля до прилавка дигәндә кырга без акчаны түгәбез. Ученыйлар
санап шығаргандар. Біз, если бір сумны салсақ жерге, то 90 тиын алабыз. 10 тиын бізнеке югала, потому что переходный не бар. Азимойны шешіре керек, карма әзірлерге керек оқшаны саласың, әлде оқша алмаған. Переработка на нитсе гиберсек. Бір сумны салсаң, 5 или 8 сум аласың переработкадан. А если инде сәуде белән заниматься итсең, то бір сумны салсаң, 15 сумға қадар аласың, 18 сумға қадар аласың. Нишексің ол, әйтейік, добавленная стоимостьна продукциядан алырға. Шуңа күрә кооперацияны да ойлап шығаргандар, бізге қадар әлде ойлап шығаргандар. И бітін ил кооперацияда эшле. Но кооперацияның икенче яхшы ягы да бар. Шулук фермерлар, шулук шахси хуҗалыклар анда пайщик булып керәләр. Үзләренең акчалары белән, или үзләренең продукциялары белән, үзләренең собственностьлары белән. И ул добавленная стоимость переработкадан, реализациядан пропорционально әйтик ел беткәчме или ярты елга бер җыелып решать итәләр. Кассирга ул добавленная стоимостьны итәргә или бүләргә пропорционально опять доля участия или направить итәргә расширять итәргә яңа оборудованиеларга, маллар алырга манда. Шуңа күрә аның бер генә түгел инде, әлләнчә яхшы ягы бар. Біз ойлаштық та система, әнінде система создавать итәргә. Но әйтик муниципаль поселениеда. Муниципаль поселение ничек бүген көндә? Алар я үзләре эзлиләр, я аларны эзләп табалар, үстергән малларын алырга, бәрәңгесен алырга, неен алырга. Нинди хак бирәләр? Добавленная стоимость белән әйтик бүлешәләрме үстергән кеше белән? Аннан соң санап та карадык бит. Үстергән кеше шуның кадәр акчала, кем ала шул үгезне саткан. Теге ел ярым асырый. Алып сатарлар иде. Теге ел ярым асырый шул хакны ала. Саткан кеше тагын шул хакны ала. Шуңа күрә шакся ниде муниципаль поселениеда кооператив булырга тиеш беренче уровень. Икенче уровень кооператив булырга тиеш муниципаль районда. Кайсылары уже муниципаль районның кооперативлары объединять итә муниципаль поселениедә кооперативларны. И алар уже үзләре распределять итә. Бюджетный ниләр бар предприятиелар кайсыларга продукция кирәк. А то без тотынган идек Бразилиядан да итне ташырга. Менә бу система, кооперация системасы бүген ни дәрәҗәдә? Ул бөтен шәхси секторны, фермерларны ни дәрәҗәдә кулачлады ул? Мен әйттем инде, вот, что государственной поддержки 50% гына яба дип. Шуңа күрә бик күп алда эшләре. Но анысы да, аннан соң бөтенесе шахси ул хуҗалыкларда, фермерлар арасында да бар, әйтик, единоличниклар, кайсылары үзләре бөтен эшне эшли ала. Но алай алга китеп булмый. И аннан соң без үзебез эшен генә түгел, без ил эшендә эшлибез. Авыл кешесе инде гомергә үзенең продукциясын җиткереп, сатып тормыш тоткан. Шуңа күрә без теге үзебезне уйламыйбыз, без читтә йөрибез, кырда эшлибез дә, шуның белән безнең эш биткән дип нитмибез без. Агрохолдинг кебек монстрлар булганда, авыл хуҗалыгы продукциясы җитештерүчеләр белән эшкәртүчеләрнең мәнфәгатьләре беркайчан туры килмәячәк. Бу 2014 ел аңлатып китсәгез иде. Россиянең җирләрен алсак, 264 мең тонна без елда гербицид кына сибәбез. Ничек ул кешегә зарар китерә микән, юк микән? Китерә. Ничек без аны әйтәбез? Ширле кешеләр арта барамы? Онкология арта барамы? Нигә соң ул арта? Ученыйлар үзләренең ниләрен, исследованияларын тоже сөйлиләр.
Шахси ауыл хуҗалыгы ничек бәрәңгене үстергәндә Моның кадәр агу кулланамы, юкмы? Кулланмый. Гербицид кулланамы? Кулланмый. Шуңа күрә без әйтәбез, экологик чистый продукцияны кем үстерә? Агрохолдинглармы үстерәләр шундый продукцияны? Или шахси авыл хуҗалыклар, фермерлар хуҗалыклармы үстерә? Аннан соң икенче ягы да бар. Җиргә ничек кенеңне, зыяныңны бирәсең, җир шундый Сиңа аш белән кайтара. Аш белән кайтара. Чисто аш беләнме, или пешерәк аш беләнме? Шуңа күрә вот шундый зур түгел анализны язсаң да, шуңа күрә без әйтәбез, без аны әйтергә тиешбез. Кайсы галим кеше исследовать итә дә, ул кыягызларынмы, или сүзен әйтмәй кыягызны теге әйтик сукно астына бастыра. Шуңа күрә без хәзер Академия наук белән исәп уже тотындык инде, отрабатывать итәбез бергә шундай галим кешеләр белән, академиклар белән отрабатывать итәбез, ничек соң безнең продукцияның дәрәҗәсен күтәрергә. Нәрсә эшләргә кирәк? Академиклар инде юкка үзләренә андый звание бирмәгәннәрдер инде. Аларда знание бар. Бездә Продукция бар. Продукция гына түгел, бездә җир бар. Җир бар, әйе. Ул җирне ничек шулай ясарга? Әйтик, засуха. Ничек ул засухага нитәргә, кырлыкка әзерләнергә кирәк? Быел гына түгел, ел-елдан әзерләнергә кирәк. Температура үзгәрә бара һаман. Аннан соң инде безнең бит булай да иген эшкәртү өчен тотрыксыз зона салабыз бит инде без авыл хуҗалыгында. Менә шул нисбәттән дә безнең менә соңгы елларда бит корылык факторы ул үзен елдан-ел сиздереп килә. Мәсәлән, быел да корылыктан бик күп интеккән хуҗалыклар бар. Фермер хуҗалыкларында бу нисбәттән бу агротехник чаралар һәм мелиорацияның торышы ул ни дәрәҗәдә? Җиргә влага китерү ягынан бездә 34,500 гектар җир. Бу ничә процент инде камера бый? Ул бик әйтик бик аз 5-6%. Нибары 5-6% ул безгә нинди булса изменение китерәме? Бәрәңгегә әйтик, яшелчәгә китерә. Но икенче илләрдә әйтик чагыштырсак, нидә 60%. Соединенные Штатыда 60%. Икенче илләрдә нигә соң без әйтәбез дә мелиорация бәрәңгене нигәдер Египеттан ташыйбыз. Египетта 30-40 градус песоганда, шулаймы? Шунарга күрә икенче илләрдә дымнык ягы икенче төрле. Әйтик, Германияларны алыйк, Голландия, Германияларны алыйк. Анда норма 700-600 миллиметр айына нитә ява. Бездә алай түгел. Айына түгел, елына. Елына. Шуңа күрә мелиорация ягын бик нигә куеп, государственная әйтик политика куеп. Ментимир Шарипович вакытында кайсышан ул министр мелиорация иде. Җиткән иде 64-66 мең гектарга. Но вот бу перестройкалар белән ниләр белән бу система тарала башлаган иде. Әле вот җыя башладык диек. Но аннан соң ул система саклансаң, сакласаң гына эшли. Сакласаң гына эшли. Без Марат Готович шундай поручение бергән иде министр булганында. Исследовать итәргә кирәк, кайсы районнарда, кайсы хозяйстволарда мелиоративная техника калган дип. Санарга тындык калган фермер хуҗалыкларында гына. Ул ниндидер показательләр бит инде. Нигә соң икенче ниләрдә сельхозтоваропроизводительләрдә калмаган, фермер хуҗалыкларында гына калган иде.
Потому что фермер хуҗалыгы икенче алга карап эшләй. Үземә киләчәккә кирәк. Шул. Бу җирдә яшим. Шунарга күрә вот фермерның дәрәҗәсе зурак күрәсең. Фермер дәрәҗәсе дигәннән бездә эшсезлектән интеккән бушаган авыллар бар. Халык күчеп китә. Мондый территорияларда фермерлыкны тургызырга кирәк дисез. Менә инде таралып бетә башлаган авыл җирлегендә мин күз алдыма китермим, бәлки китереп бетерә алмыймдыр. Ничек анда тургызырга, ничек менә кыры басуга беренче казыкны кагырга, кемнәрне тартырга була, ничек җәлеп итәргә була. Мин әйттем инде, вот шундый программа бар, агростартап. Анда участвовать итәләр шәхси авыл хуҗалыкларда, фермер хуҗалыкларда участвовать итә. Кем беренче ел образованный диеп инде. Но эшчездә вот былтыр 20-нчы елны эшчездә 20 кеше биргән иде заявление, гариза биргән иде участвовать итәргә. Защищаться иттеләр. Но алар арасыннан вот 150 кеше генә. Вот 50% мен сөйләдем. Әттеге 50% да үткән булса иде, біз кешеләрне табыр идекме, шул ук җирдә эшләргә, шул ук авылларда теге ыргытылган фермаларны алып торгызырга. Безнең күпчә фермерлар эшлиләр, но кайсыларның мөмкинлекләре бар. Туганнары булыша, туганнары белән бергә эшләргә башлыйлар. Но монда мин әйтер идем, монда әйтсәң дә, әйтмәсәң дә, опять без шул ук нигән итәбез. Все-таки фермер хуҗалыкларга да, шәхси авыл хуҗалыкларга да икенче аграр политикасы кирәк. Владивосток ягында, дальневосточный гектар. Әнигәсең, бездә андый эшне эшләп булмыймыни? Бездә тоже җирләр бар, эшкәртелмәгән җирләр бар. Бүген ничә мең гектар бездә Татарстанда ягышмасам, менә шундай 60-70. Юк, әле 30-дан әзрәк артык. 30-дан артык. 30-дан артык. 30 мең гектар. 30 мең гектар. Но 30 мең гектар бер район дигән сүз. Бер район дигән сүз. Если халык, без әйттек инде, почти 55-56 мең кеше киткән. Вот эшче район халкы. Эшче район халкы. Без карап торып авылны пранзаранмыны китерергә тиешбез. Если алар 53%-тан артык валовый продукцияны бирәләр республикага. Менә сез инде соннарын әйтеп киттегез, аларны мин дә укыштырып чыккан идем 2001 ел белән 2010 ел аралыгында. Төрле чыганакларда төрлечәрәк инде ул. 30 меңнән 60 меңгә кадәр кеше, ягъни авыл җирлекләреннән күченеп киткән. Монда инде бер яктан караганда бүгенге заманда теге урбанизация дигән күренештә бар бит, әйме. Аннан соң авыл хуҗалыгында барыбер эшчеләр, эшче куллар саны елдан-ел бит кимрәк таләп ителә дисәк тә дөрес була торганда, бер яктан караганда. Ягъни менә шул ягы да бар эшсезлекнең. Юк. Әллә юк. Авылда эш җитәрлек. Эшләгән кешегә җитәрлек. Давай без шуннан әйтәйек. Если кешегә эш бирәбез икән, мөмкинлек бирәбез икән, акчасын түлибез икән. Юк, акчасын ул үзе эшләсен. Аларга син кармак кына бир. Кармак бир. Ул үзе дә балыкны тота. Если җирне бирәләр икән, мөмкинлек бармы җирне бирергә бездә? 30 мең җирненнән бар. Атлыгып торырлар дип уйлыйсыңмы? Ничек менә без хәзер шул берничә ел дәвамында менә инде кеше авыл җирлегендә дә кешеләрне ничектер ялкаулыкка чыгардык түгелме? Үзе система менә шулай. Минем ул алай әйтү төрле кеше бар. Но алар арасында бик уңган кешеләр бар. Алар кайсы фермерларда, шәхси авыл хуҗалыклар, нигәсен колхозлар бетәрдә, авыллар весь таралыр диделәр.
Нигәсең бөгөн вертолетта очканда да, самолетта очканда да теге шифр ябылган ниләр түбәләре юк. Күрмибез. Күрмибез. Нигәсең алар таралмадылар? Алар үз кешеләрен биреп эшлиләр. Если шул вакытта шундый кешеләргә җир биреп, үзләренең пайларын биреп эшләргә тынсалар, авыллар таралыр идеме? Таралмас иде. Бүген соң түгелме әле, менә бу система дип әйтик инде, бу реформа яңадан көч алып үзенең юлына салынганда, рельсга салынганда. Без ниндисең пример алабыз? Без пример алабыз нидәнме? Западтанмы? Урбанизация дигән сүз. Урбанизация ул нәрсә? Кеше гуртка, районга күчә, но государство берәйбердә эшләмәй. Без әйтәбез урбанизация. Кеше кая китәргә тиешсең? Нәрсә эшләргә тиеш? Шул ук әйттек инде, балалар, шул ук заработная плата, пенсиялар. Китәләр алар. Или безгә опять западның примерын алып, теге Африкадан, Суданнан или икенче илләрдән, или Китайдан безгә кешеләрне китергәме? Әле дә уже китерә башладык инде. Шуны китергәме? Давайгыз без пропорцияны составить итик. Күпме безгә Россия өлкәсендә күпме кешене без чакырабыз Китайдан, Министерство труда занятостьтан заявкаларны санап карыйк, күпме кеше кергән. Нигәсең без үзебезнең кешеләрне затабыз урбанизация дип, тегеннән кешеләрне заказывать итәбез. Ул ничек государственный ниме? Дәүләт сәясәте ничексең? Шуңа күрә бездә ул зур вопрослар. Или аңнапмы эшлибез, или аңнамыйча төбенә кадәр үзебезнең зиенне бирмичеме без ул нине шундай эшләрне эшлибез, үзебезнең действияларны шундай сүзләр белән урбанизация, вот шундай хәл бүгенге көндә нигә алай. Шуңа күрә без ул андый ни белән агроэкономик политика белән согласен түгелбез. Без инде берникадәр тукталып үттек, менә бу фермерлык хуҗалыкларына субсидиялар, грантлар бирү мәсьәләсендә bir мәгълүмат чарасында мин укыдым, менә кайбер районнарда бу грантлардан файдаланучылар бөтенләй юк диярлек яисә бик аз. Субсидияларны алучылар дип әйтик инде. Мәсәлән, нинди субсидия? Субсидия әйтик программада участвует. Бу грантлар дип әйтик, грантлар, Анысы бар. Мәсәлән, анда шундыйрак фермер районнарына атап үтәләр. Югары Слан, Яшел Үзән, Спас, Әлмәт, Әтнә районнары менә бу исемлектә булган. Моны нәрсә белән аңлатырга була? Бу район җирлекләренең эшләү системасы башкамы, әллә аларда хуҗалык итү инде җайга салынганмы, ничек? Юк, если эшләре салынган булса иде, алар таблицаның эске ягында булырлар иде. Нигәдер шулар бөтенесе нинең иток подводить иткәндә геле аскы ягында. Шуңа күрә халык белән эшләргә кирәк. Халыкка муниципаль район ягынан да, муниципаль поселение ягынан да тырышырга кирәк. Халыкны җәлеп итәргә, кызыксындырырга, эш белән кызыксындырырга, аннан соң икенче ягы да бар. Шәхси хуҗалыклар, алар үз ниләрендә кайныйлар. Үз казаннарында кайныйлар. Ничек аларны аннан чыгарырга, ничек кооперативларга объединять итәргә, ничек аларга ул дәрәҗәне китерергә, ничек зыян бирергә, укыту якларында карарга кирәк. Шуңа күрә мин әйтәм, комплексный бөтен яктан комплексный эш алып барырга кирәк. Муниципаль район ягынан, икенче министерстволар ягынан, әйтик, бездә министерство экономика бар, аларның үзләренең программалары бар. Аннан соң, Сәүдә министрлыгы, күп министерстволар. Но давайгыз, вот Фәрит Хайруллович, без елда җыябыз ниләрне, районнарына. Шунда зур ниләр сөйлибез без.
ничексің кузгатырга, ничек нитерге. Активлыкны ничек арттырырга? Активны ничек арттырырга. Ну, кайсы район җитәкчесе тыңлый да инде. Китә шуның белән. Кайсы үзенә ниндидер дәрт алып, эшләргә тотына, шәхси авыл хуҗалыклар белән, кооперативлар белән безгә килеп, бездә ниләр алып, без бергә эшлибез. Без шул ук район җитәкчеләре белән эшләп, проектлар составлять итеп, районнарга шул проектларны җиткереп, ничек исследовать итеп, авылларына, нинди авылдан нинди производство ачырга, нәрсә үстерергә, ничек ул поддержканы җиткерергә халыкка. Шуңа күрә шундый эшләр кирәк, күбрәк. Безнең яктан гына түгел, мин әйтәм, бөтен ни ягынан, ведомстволар ягынан. Уртак эш. Уртак эш, но каждыйның үзенең эше. Шуңа күрә шул нигәлекләр дә, мин дә юлны салдым да, минем эш бетте дә, мин газны үткәрдем дә, минем эш бетте дә. Мин мәдәният йортын салдым. Суны үткәрдем дә, давай сез әле торыгыз. Ну, анысы да дөрес. Каждый үзе эшен эшләргә тиеш. Ну, вот нәрсәдер җитмәй, шуңа күрә безне тыңлап җитәкчеләр икенче уйларлар дип без китеп торабыз. Рәхмәт, Камерау, эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Әйтәләр бит безнең халыкта эше барның ашы бар дип. Шулай инде. Эше бар инде. Ашы киләчәктә тагын да күбрәк булсын, безнең фермерларга, крестьян хуҗалыклары, аларның менә хезмәтләренең әҗере булсын иде. Дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.